вәссәламу аля расулилләһ. Барча шөкер вә рәхмәтләребез, мактау вә олуглауларыбыз безне юктан бар итеп, шушы җир өстенә урнаштырып, бөтен тирә-юньне безгә хезмәткә тапшырган Раббыбыз Аллаһның бер үзенә генә хастыр. Аңа иман китердек, Аннан башка гыйбадәткә лаек булган һичбер зат юк дип шәһадәт китердек. Аллаһка гына гыйбадәт кылабыз, ярдәм сорап бер Аллаһтан ялварабыз. Аллаһының хак динен, Аллаһының кешелеккә булган ахыр мөрәҗәгатен без кешеләргә ирештерүче, үзенең бөтен тормыш рәвеше, әдәбе, әхлагы белән, гамәл-гыйбадәте белән, каядыр матур итеп елмаюы белән, каядыр кемнедер ырышуы белән Безгә иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Хөрмәтле мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, хөрмәтле шушы Кукмара мәхәлләсе, Кукмара җәмәгате мөселманнары, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһының чиксез сәламнәре, Аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Раббым менә шушы Аллаһның йортында, кунакта, шушы күркәм мәчеттә булган җыелуларыбызны, кичәләребезне бәрәкәтле кылсын һәм, иншалла, шушы кичә гыйлем кичәсенә әйләнсә иде, шушы кичә Аллаһны зекер итә торган, Аллаһны бөекли торган, Аның илчесенә салават әйтә торган хәерле кичә булса иде. Аллаһның илчесе, салләллаһу алейһи вә сәлләм, әйтте, Әгәр дә бер халык бер урынга җыелып, Аллаһ Тәгаләгә зикер-тәсбих әйтмәсәләр, ягъни Аллаһның исемен искә алмасалар һәм Аның илчесенә салават әйтмәсәләр, алар үлеп яткан бер мал, бер хайван тирәсенә җыелып, күпмедер утырып торып таралышкан кешеләр кебек булырлар, ди. Әгәр дә бүген мәҗлестән кайтканда сезне туктатып, күршеләрегез, танышларыгыз, Кая бардың әле, матур итеп түбәтәйләреңне киеп, яулыкларыңны ябып, матур күлмәкләреңне киеп, ирләр хушбуйларын сөртеп, каян кайтасың әле, дип сорасалар, әгәр дә сез әйтсәгез, анда Кукмараның теге башында бер сыер үлгән. Исләнеп, сасып ята, шуның янына җыелдык та, әзрәк җыелып тордык та, таралдык, дисәләр, дисәгез, алар инде сәерсенеп куерлар иде. Нәрсә, беренчедән, сыер күргәнегез юкмы, икенчедән, ул үлгән сыерның нәрсәсен карыйсың инде, шулай бит? Ул җыелуның кыйммәте дә, кадере дә булмас иде, шулай бит? Менә шуңа күрә нинди генә халык, нинди генә сораулар хәл итү өчен, Бәлки, дөньяларны дер селкетү өчен, бәлки, зур-зур малларны бүлү өчен җыелсалар да, ләкин ул мәҗлестә Аллаһның исеме искә алынмаса, Аның илчесенә салават әйтелмәсә, ул мәҗлеснең кыйммәте булмый. Ул мәҗлеснең бәрәкәте булмый. Шуңа күрә иман ияләре хәтта ниндидер дөньяви максат белән җыелышсалар да, ул мәҗлеснең кыйммәтен күтәрергә тиешләр, ике затны искә алып, Аллаһны һәм Аның илчесен. Шул вакытта, иншалла, аларның җыелуларының бәрәкәте дә булыр, Аллаһ аның нәтиҗәсен дә, уңышын да бирер. Юк икән, Әллә нинди максатлар белән җыелсаң да, пәйгамбәребез әйтте, бер хәдистә килә, үлгән хайван дип, икенче хәдистә килә, анда, ялгышмасам, ишәк, үлеп яткан ишәкнең үләксәсе янына. Шуңа күрә беркем дә җыелмый бит анда, шулай бит. Шуңа менә кыйммәтен дә бу мәҗлеснең күтәрик, Аллаһны зикер итеп, Аллаһны бөекләп һәм аның илчесенә салават әйтеп. Әлхәмдүлилләһ, Алланың рәхмәте яусын инде хәзрәтләргә һәм барыбызга да инде, чөнки Аллаһның рәхмәте чиксез. Бер бәдәви пәйгамбәребезгә бик каты күңеле булгач, дога кылды бит. Я Раббым, рәхмәтеңне сал миңа һәм Мөхәммәдкә, бүтән беркемгә дә салма, дип. Пәйгамбәребез елмайды да, нәрсә диде? Аллаһ күбрәк диде, ягъни Аллаһның рәхмәте күбрәк, ягъни син зур нәрсәне кече иттең диде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын, инде бу җыелышуыбызга Сәбәпче булган хәзрәтләргә, чөнки инде алар килә ди бөтен нәрсәне, алар чакыралар, шулай бит. Һәм инде җыелган барча кардәшләребезгә, сезгә дә Аллаһның рәхмәте яусын, миңа да Аллаһның рәхмәте яусын, килгән өчен, шулай бит. Иң беренче бу бүген сөйлисе вәгазьне мин әзерләгәндә, аның инде бераз гына юнәлеше дә, темасы да киңрәк иде, киңрәк иде. Ул сөекле пәйгамбәребезгә, салләллаһу алейһи вә сәлләм, мәхәббәт темасы иде. Чөнки һәрберебез дә Аллаһка һәм илчесенә иман китердек. Аллаһка иман китереп, аның илчесенә иман китермәгән ул мөэмин, мөселман була алмый. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне яратучы, ул Аның илчесен ярата. Һәм, әлбәттә, мөселман хакыйкый мөселман булмас, әгәр дә аның йөрәгендә, йөрәгенең түрендә Аллаһның илчесе утырмаса. Хәтта яраткан, аларның кочагында үскән, аларның күпме рәхим-шәфкатен күргән әти-әниләребездән дә кадерлерәк булмаса. Әби-бабайларыбыздан да кадерлерәк булмаса, үзебезнең яраткан хәләл җефет хатын-кызларның ирләре, ирләрнең хатыннарыннан да кадерле булмаса, үзең тудырып, кочагыңда үстергән, күпме көчеңне биргән балаңнан, кызыңнан, улыңнан, оныгыңнан да кадерлерәк булмаса һәм хәтта үз-үзеңнән дә кадерлерәк, сөеклерәк булмаса, хакыйкый мөселман була алмыйсың. Шулай бит? Гомәр ибн Хаттаб Бервакыт шулкадәр Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең нәсыйхәтләрен ишетеп, Аллаһның илчесе ул нәсыйхәтен биргәндә Гомәрнең җилкәсеннән алган иде, шулай бит, тоткан иде, шулкадәр хисләнде, Я Расүләллаһ, ди, валлаһи, мин сине, ди, бөтенесенә карый да күбрәк яратам, ләкин үземнән кала, диде. Шулай бит? Әйе, үземнән кала, диде. Ягъни беренче урында үзем, Аннары соң син, хатын да түгел, әти-әни дә түгел, балалар да түгел, аннары соң син, диде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нәрсә дип җавап бирде? Юк әле, диде. Шулай ди, юк әле, диде. Ягъни, Гомәр, диде, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди, хакыйкый мөэмин булмассың, хәтта мине, ягъни мине дигән сүз Мөхәммәд ибн Габдулла дигән сүз генә түгел, Аллаһның илчесен, Аллаһ сайлап алган аның илчесен, монда аның үзе түгел, вазыйфасы зур. Аллаһ бит Мөхәммәд ибн Габдулланы исеме Мөхәммәд булган өчен генә сайламады. Аллаһ үзенең иң хәерле вазыйфасын, соңгы пәйгамбәр вазыйфасы, бөтен пәйгамбәрләргә пәйгамбәр вазыйфасы һәм ахыр Мөрәҗәгате Коръәнне ирештерү өчен сайлады иң хәерле кешене, ул Аллаһның илчесе һәм аны Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Үзеңнән дә, хатыныңнан, иреңнән, балаңнан, әти-әниеңнән һәм бөтен кешеләргә карый да аны артык сөймичә, ягъни күбрәк сөймичә, син мөэмин була алмассың, диде. Һәм шунда күпмедер вакыттан соң Гомәр әйтте, Йә Расүлаллаһ, Мин сине үземә карый да күбрәк яратам, диде һәм Әл-ән, йа Гомәр, диде. Шулай бит? Хәзер, хәзер син чын иман әһеле булдың, чын иман иясе булдың, Гомәр, дип әйтте. Әлбәттә, бу хәдисне инде күбебез ишетте, беләбез, сөйләгәнебез дә бар. Ләкин иң зур сорау билгесе, үзебез шушы хәдискә туры киләбез микән, юк микән? Чөнки Гомәр дөресен әйтте. Гомәр яшермәде, икейөзләнмәде. Йа Расүләллаһ, юк инде, ничек инде без сине әзрәк яратыйк үзебездән генә. Юк, иң беренче үзем, аннары соң син, диде. Ул да әле бу нәрсәгә ирешмәгән иде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, юк, диде. Үзеңнән дә мине күбрәк яратмыйча Аллаһның илчесен, хакыйкый мөэмин булмасын, диде. Һәм чыннан да, җәмәгать, Сәхабәләрнең тормышларын карасак, без күрәбез, алар Аллаһның илчесен хатын-кызлар яраттылар үз ирләреннән, балаларыннан артык, үзләреннән артык, ирләр яраттылар хатыннарыннан, гаиләләреннән, үзләреннән артык яраттылар һәм җир өстендә иң кадерле, иң сөекле, иң якын кеше алар өчен кем булды? Әлбәттә, Аллаһның илчесе булды. Хәтта сугышларның берсендә, беләбез, шундый хәбәр таралды, шайтан мөселманнарның рухын төшерү өчен, мөселманнарның көчен, һиммәтен сүндерү өчен нинди хәбәр таратты? Аллаһның илчесен үтерделәр дигән хәбәр таратты. Шулай бит? Әйе, һәм ул хәбәр хәтта шәһәргә килде. Шәһәргә кайтып җитте, чөнки сугыш шәһәрдә түгел иде, читтә иде. Һәм андагылар өчен дә, шәһәрдәгеләр өчен дә бу иң зур, иң хәсрәтле хәбәр булды. Һәм, ләкин, әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм исән иде. Һәм соңыннан хатын-кызлар чыктылар каршы алырга шәһәр башына ирләрен. Шулай бит, кемнеңдер инде ире кайтмады, Аны алып кайттылар, шулай бит инде, кемнеңдер улы кайтмады һәм арадан берсе, бер хатынның ире дә, улы да шаһит китте. Ире дә, улы да шаһит китте, ике терәген югалтты, зур терәген югалтты, шулай бит. Ул вакытта бит инде, беләбез, гаиләдә ир-ат булу, ул булу, ул зур терәк иде. Хәзер дә, әлбәттә, ничек инде ирсез, баласыз, шулай бит. Һәм шушы хәбәрләрне ишетсә дә, Аны иң зур хәсрәткә нәрсә салды? Беренче хәбәр, Аллаһның илчесе үлгән иде. Шуңа күрә ул чыгып басты, үз күзе белән Аллаһның илчесен күрергә. Һәм сәхабәләр әйтәләр, шушы хатын Аллаһның илчесен үз күзе белән күреп, барып күлмәген тартып карамыйча тынычланмады, ди. Ягъни кайчан Аллаһның илчесен күрде, аңа әйтәләр, синең ирең үлде, ди. Синең балаң үлде, ди. Юк, Аллаһның илчесе беренче. Килеп, аның күлмәген тартып караганнан соң гына, теге татар тотмый, ышанмый дип, ул кешедә бар бит инде шундый әйбер, әйе, аларда да. Шуннан соң гына ул иң зур кайгысы аның җиңеләйде. Чөнки ирне югалту да, баланы югалту да зур кайгы булды. Сез уйламагыз, сәхабәләр кайгырмады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм балаларын җылап озатты. Килеп җылап утыра иде, шулай бит? Сәхабәләр кабер янына килеп елап утыралар иде, җиңел булмады. Шуңа күрә уйламагыз, алар ниндидер роботлар дип. Ә, баласы үлде, ярар, иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун. Ире үлде, иннә лилләһи вә иннә. Юк инде, ничек, ничек яратмасын? Алар да яратты. Аларның да балалары күңелләрендә булды. Ибраһим галәйһиссәлам, ә, 80 ничә яшенә кадәр кул күтәреп дога кылды. Бала бир миңа, бала бир, өметен өзмәде, шулай бит? Шуңа күрә Авыр булды. Әмма Аллаһның илчесен югалту авыррак иде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Әгәр дә минем сәхабәләрем өчен мине югалту ничек авыр икәнне беләсегез килсә, ди, нәрсә диде? Күз алдыгызга китерегез, бер мизгелдә бөтен туганнарыгызны югалтып бетергәнегезне. Менә хәр һәркемнең ничә туганы бар, әтисе, әнисе исән булса, әлхәмдүлилләһ, исән вакытта догаларын алыгыз, кадерләрен белегез, хатыны, ире, ничәдер баласы, оныклары, апасы, абыйсы, энесе, сеңлесе, менә якын туганнарыгыз бар, шулай бит, алар белән рәхәт, аларны югалту бик авыр, Алла сакласын, менә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, күз алдыгызга китерегез, ди, бер мизгелдә бөтен туганыгызны югалттыгыз, ди, нәрсәдер булды, Фаҗига булды, юл фаҗигасымы, бөтенесе бергә иде, бер, беркем дә калмады, син берүзең басып калдың. Минем сәхабәләрем өчен мине югалту шуннан да авыр булды, ди. Шуңа күрә сәхабәләр ышанмадылар. Шуңа күрә Гомәр кылычын чыгарып нәрсә диде? Кем Мөхәммәд үлде дип әйтә, башын кисәм, диде. Чөнки кабул итә алмадылар. Алар бөтенесе уйлады, Аллаһның илчесе безнең бөтенебезне, урысчылар әйтмешли, переживет, бөтенебезне җеназа укып күмә дә, ахырдан үзе үлә. Алай булмады. Бу зур сынауны сәхабәләр нәрсә? Үтәргә тиеш иделәр. Шуңа күрә, әлбәттә, темам шул иде. Аллаһның илчесенә мәхәббәт. Бу теманы күп сөйләшергә кирәк. Күп сөйләргә кирәк, җәмәгать. Чөнки чөнки Аллаһка булган мәхәббәтебез булсынмы, аның илчесенә булган мәхәббәтебез булсынмы, моның өстендә эшләргә кирәк. Моны моның өстендә аны камилләштерергә кирәк. Чөнки Аллаһны өйрәнмичә, Аллаһны белмичә аны тиешенчә яратып булмый. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмне өйрәнмичә, аның тормышын өйрәнмичә, аның кичерешләрен үзеңнең күңелең аша үткәрмичә, аны тиешенчә яратып булмый. Карагыз, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең кырында басып торган Әбү Бәкер Гомәре булды һәм шушы Гомәр нәрсә диде? Үземнән соң, диде. Шулай бит? Аннары соң гына үземнән дә алда сине сөям, диде. Менә шуңа күрә бу нәрсә, бу иманның шарты, бу нәрсә иманның нигезе, Аллаһны яратмыйча, илчесен яратмыйча Хакыйкый иман иясе булып булмый. Соңыннан инде мин әзерләгән идем, аны берничә җирдә сөйләдем дә ул вәгазьне. Сөекле пәйгамбәребезне, салләллаһу алейһи ва сәлләм, яратуның галәмәтләре. Әгәр дә синең йөрәгеңдә Аллаһның илчесенә булган мәхәббәт бар икән, ул синең мәхәббәтең нәрсәләрдә чагылырга тиеш? Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә ошарга тырышу, аны өйрәнү, аның гаиләсен ярату, чөнки, мәсәлән, кемдер Аллаһның илчесен ярата икән, ләкин Хәдичәне яратмаса, ул булмый. Хәдичәне дә мөэминнәр яратырга тиеш. Гайшәсен яратмаса булмый, ул безнең әниләребез хөкемендә, шулай бит. Аның Сәүдәсен яратмасаң булмый. Аның Рукайя кызын, Умму Гөлсемен яратмыйча, Фатыймасын яратмыйча булмый. Шулай бит. Аның иң якында булган Әбу Бәкер булсынмы, Гомәр, Госман булсынмы, Галие булсынмы, яраткан кызы Фатыйманы Галигә бирде, шулай бит, Галинең хәтта мәһергә дә нәрсәсе юк иде. Менә аларны яратмыйча булмый. Һәм шул галәмәтләрне, анда дүрт-биш галәмәт китергән идем, шуларның берсе, Аллаһның илчесен яраткан, аңа күбрәк салаватлар әйтергә тиеш. Ул салаватта булырга тиеш. Һәм менә, иншалла, мин инде уйладым-уйладым да, бәлки, шәт, инде хәзрәтләрегез дә Аллаһның илчесенә мәхәббәт турында сөйләгәннәрдер, хөтбәләрдә дә, вәгазьләрдә дә ул очрый. Бүген, иншалла, сөйләшербез менә шушы бер галәмәт турында, Аллаһының илчесенә салават әйтү. Аның мәгънәсе, аның кыйммәте, Аның фазыйләте, нинди фазыйләтләре? Һәм, иншалла, бүген шуңа тукталып китерербез. Иң беренче, мин инде сүземне Аллаһының аяте белән башлыйсым килә, чөнки Аллаһның сүзе иң бөек сүз, һәм Аллаһ үзенең китабында безгә, иман ияләренә мөрәҗәгать итеп, чакыра безне шушы бөек гыйбадәткә, Аның илчесенә салават әйтергә. Аллаһ Тәгалә әйтте, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Инналлаһа вә мәлаикәтәһү юсаллуна галән-нәби. Дөреслектә, Аллаһ үзе һәм Аның хөрмәтле фәрештәләре пәйгамбәр өчен салават әйтәләр, диде. Аллаһ Тәгалә, Мин үзем дә аңа салават әйтәм, диде. Һәм миңа якын булган, минем рәхмәтемә, кодрәтемә якын булган минем бөек фәрештәләрем дә аңа салават әйтәләр, диде. Ул безгә хәбәр итте. Белегез шуны, диде. Һәм безгә мөрәҗәгать итеп нәрсә диде? Йа әййүһәлләзинә әмәнү, әй иман китергән бәндәләр, саллю Алейһи вә сәллимү тәслима, диде. Әй, иман китергән бәндәләр, монда безнең һәрберебезгә мөрәҗәгать. Һәркем үзенә кабул итәргә тиеш. Нәрсә диде? Саллю алейһи. Сез дә аңа салават әйтегез, диде. Вә сәллимү тәслима, һәм үзегезнең сәлам сүзләрегезне аңа җибәрегез, диде. Сәламнәрегезне җибәрегез, диде. Һәм әгәр дә шушы аятьнең тәфсиренә тукталсак, Ибн Кәсир хәзрәтләре әлеге аятькә шундый тәфсир бирә. Бу аятьтә, ди, Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә кадерле бәндәсе булган һәм пәйгамбәре булган пәйгамбәребез Мөхәммәднең тоткан дәрәҗәсен күрсәтә, ди. Аның бөек урынын күрсәтә, ди. Һәм безгә нинди хәбәр бирә? Аллаһ Тәгалә үзе дә аны зурлап, аңа салаватлар әйтә һәм аның рәхмәтенә, кодрәтенә якын булган, бөек дәрәҗәгә ия булган фәрештәләре дә аңа салават әйтәләр, ди. Һәм безгә мөрәҗәгать итеп, нәрсә ди? Бездән үрнәк алыгыз, ди. Без дә, мин дә әйтәм, ди Салават. Минем фәрештәләрем дә салават әйтә, сез дә безнең салаватларыбызга кушылыгыз, ди. Ягъни, Аллаһының күктә булган мәхлуклары, фәрештәләре аның өчен күкләрдә салават әйтәләр икән, Димәк, җирдә булган аның хөрмәтле мәхлуклары да, Аллаһның иң хөрмәтле мәхлуклары, мөэминнәр. Шулай бит? Кушылыгыз, ди. Кушылыгыз, ди, шушы салаватларга, сез дә аңа салават әйтегез, ди. Шулай итеп, галәмнең, Ибн Кәсир әйтә, өске катлам, ягъни күк әһелләре дә, фәрештәләр күктә бит, шулай бит? Күк әһелләре дә һәм җир әһелләре дә салават әйтеп кушылсыннар бергә, ди. Ягъни Аллаһның илчесенә салаватлар әйтелсен күкләрдә дә һәм җирләрдә дә, дип аңлата Ибн Кәсир хәзрәтләре. Шулай ук тагын бер мин төрле тәфсирләрне карадым, төрле тәфсирләрне карадым, ләкин ничектер күңелгә якынрак булган, безгә күбрәк сабак бирә торган тәфсирләрне дән алдым. Шуларның берсе, ул инде тәфсир китабында түгел, ләкин Имам Ибн Каимның шушы салаватка багышланган аерым китабы бар. Һәм ул шунда бу аятьне китереп башлый, чөнки иң зур әмер салаватка Аллаһның аяте, турыдан-туры мөрәҗәгате салават әйтегез дигән, шулай бит? Һәм әйтә, бу аятьнең мәгънәсе ди, әгәр Аллаһ үзе, аның фәрештәләре пәйгамбәргә салават әйтәләр икән ди, сез дә аңа салават әйтергә ашыгыгыз ди. Чөнки сез иң беренче аңа салават әйтергә тиешле. Пәйгамбәребез Мөхәммәд кемгә җибәрелде? Акны карадан аеру өчен. Җәһәннәм юлыннан тартып җәннәт юлына юнәлтү өчен. Безгә һәрбер хәерлелекне өйрәтеп, һәрбер явызлыктан тыю өчен көне-төне кем белән булды, кемгә дога кылды, кемне тәрбияләде? Ә? Без кешеләрне. Шуңа күрә имам Ибн Каим әйтә, Сез кешеләр, ди, без кешеләр, ди, иң беренче аңа салават әйтергә тиеш, ди. Иң беренче аңа рәхмәт әйтергә тиеш, ди. Чөнки пәйга аның пәйгамбәрлегенең бәрәкәте, ди, иң элек сезгә иреште, ди. Дөнья һәм ахирәт хәерлелекләре аның аша сезгә килде, ди. Аның аша, ди. Чөнки ул безгә өйрәтте Коръәнне, Аллаһның китабын җиткерде, аны гамәлдә күрсәтте. Намазга чакырды икән, намазны укып күрсәтте, тәһарәтен алып күрсәтте, уразасын тотып күрсәтте, хаҗны кылып күрсәтте. Кемгәдер хөрмәт, ихтирам кирәк икән, шул кадер хөрмәтне күрсәтте гамәлдә, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһның илчесе көне-төне кем өчен тырышты? Безнең өчен тырышты. Шуңа күрә иң беренче кем аңа күбрәк салават әйтергә тиеш? Без, кешеләр, аңа күбрәк салават әйтергә тиеш, диде. Шулай иттереп, менә монда өч салават килә. Өч салават, игътибар итсәгез. Иң беренче кемнең салаваты? Аллаһның салаваты. Шулаймы? Инналлаһа, беренче Аллаһ Тәгалә әйтте, мин, Аллаһ, Аңа салават әйтәм, диде. Икенчесе, фәрештәләрнең салаваты. Өченчесе, ә, без, кешеләрнең, иман ияләренең салаваты. Менә монда бу аятьтә өч салават килә. Ничек боларны аерырга? Әгәр дә салават дога дисәк, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәренә дога кыла дип әйтә алмыйбыз. Шулай бит? Шуңа күрә галимнәребез әйтә, мәсәлән, имам Әл-Бухари үзенең җыентыгында Сахихта китерә салаватның мәгънәсен һәм Әбул-Алиянең сүзләрен китерә, Аллаһның салаваты ди, фәрештәләре каршында аны зурлап, мактап искә алуы ди. Менә бу Аллаһның салаваты. Димәк, Аллаһ үзенең илчесен зурлап, биекләп искә ала, зекер итә. Кемнәр каршында? Фәрештәләре каршында. Бу Аллаһның илчесенә булган салаваты. Фәрештәләрнең салаваты аның өчен дога кылулары. Ягъни Аллаһка мөрәҗәгать итеп дога кылулары дип. Һәм без кешеләрнең дә салаватыбыз нәрсә? Без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез, чөнки Аллаһуммә салли галә Мухәммәд дибез. Шулай бит? Иң беренче Аллаһ дибез. Я Аллаһ, салли галә Мухәммәд. Мөхәммәдкә синең сәлам һәм салаватларың булса иде дибез. Саллаллаһу алейһи вә сәлләм дибез. Аллаһны, Аллаһның аңа сәламе һәм салаваты булсын дибез. Шулай бит? Менә шуңа күрә бу дога. Салават ул дога, ләкин аерым мәгънәгә ия булган дога. Без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Я Раббым, Безнең яраткан пәйгамбәребезгә, синең илчеңә, синең сәламең һәм салаватың булса иде, дип дога кылабыз. Шулай бит? Менә шуңа күрә Аллаһның салаваты, фәрештәләре каршында аны зурлап, бөекләп искә алуы, фәрештәләрнең һәм безнең салаватыбыз аның өчен Аллаһтан, Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын, аның гаиләсе өчен, вә галә әли Мухәммәд дибез бит әле, шулай бит? Намазда салават әйткәндә дә. Аның гаиләсенә дибез, аның Хәдичәсенә, Зәйнәбенә, Сәүдәсенә, Умму Сәләмәсенә, Гаишәсенә һәм башка һәм башка, Әбу Бәкренә, Гомәренә, Госманына дип, Фатыймасына, башкасына, менә шулай бөтенесенә дога кылабыз, әлхәмдүлилләһ. Менә, җәмәгать, Аллаһның, әйдәгез, кайтыйк әле илчесенә булган салаватына. Менә Вәлилләһил мәсәлүл әгълә, әлбәттә, без Аллаһны чагыштыра алмыйбыз һичбер мәхлугы белән, ул һичкемгә ошамаган, шулай бит? Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Хак Тәгаләнең сыйфатлары аның бер үзенә генә хастыр. Менә дөньялыкта гадәттә кеше, кешеләр җыелгач, алар нәрсә сөйлиләр? Алар бит инде үзләренең җыелып хаталарын сөйләп утырмыйлар. Менә кешеләр бит инде гадәттә җыелгач, әйдә, иң беренче син сөйлә, мин җүнсез, мин начар, мин фәлән, мин тегән дип утырмый бит инде, шулай бит? Әйе, гадәттә без инде сөйлибез үзебезнең булган якларыбызны, булмаганнарын түгел. Шулай бит инде. Шуңа күрә кешеләр җыелышсалар инде, мәсәлән, олырак кешеләр җыелышса, алар инде яшьлекләрен сөйлиләр, алар үзләренең тормышта кылган эшләрен, Яулаган үрләрен сөйлиләр. Шулай бит инде, кемдер үз тормышында нәрсәдер төзегән, нәрсәдер салган, кемдер анда ничә баласын үстергән, ул балаларга бер яхшы тәрбия бирә алган, ул балалары каядыр хәзер фәлән фәләновичлар булып йөриләр, шуларны сөйли инде, оныкларын сөйли, шулай бит? Кеше бит инде менә мактанырдай, горурланырдай һәм күңеленә хуш килердәй нәрсәләр белән сөйли, шулай бит инде? Менә, җәмәгать, галәмнәр хуҗасы Аллаһ. Үзенең бөек фәрештәләренә сөйли шушы мәхлугын. Аны искә ала, аны зурлый, аңа салават әйтә. Карагыз. Димәк, Аллаһ чыннан да бу мәхлугына бик зур сыйфатлар салган. Бик зур сыйфатлар салган. Аның иманы, аның тәкъвалыгы, аның тәрбиясе, аның әхлагы, чыннан да, анда бик күп бөек сыйфатлар иде. Һәм андый сыйфатлар бүтән беркемдә дә булмады. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребезнең холкына гына килсәк тә, әхлагына, бәяне Аллаһ үзе бирде. Нәрсә диде? Аять, Вә иннәкә ләгалә хулукин газыйм диде. Дөреслектә, син бөек әхлак иясе, диде. Ты обладаешь великим нравом, диде. Моны кем әйтте? Моны бит мәхлук әйтмәде, моны Халик әйтте. Аллаһ әйтте. Аллаһ бәя куйды. Син бөек әхлак иясе, диде. Безгә берәр күршебез килеп әйтсә дә, син бигрәк әдәпле, Рәдиф хәзрәт, дисә, Рәдиф хәзрәт инде өч көн йоклый алмый җөрри, шатланып. Мин дә шулай инде. Бер биш көн дә йөрмим әле, әйе. Шуңа күрә кемдер күрше әйтсә, ә монда кем әйтә? Галәмнәр хуҗасы әйтә. Син бөек әхлак иясе, ди. Шуңа күрә Аллаһ ярата аны һәм аны сөйләргә ярата. Һәм кемнәр Аның илчесен искә ала, аңа дога кыла, Аллаһ ул бәндәләрен ярата. Әйдәгез, менә хәзер күчик салаватның кайбер фазыйләтләре һәм кыйммәтләренә һәм иң беренче кыйммәт шуның турында. Ничек итеп Аллаһ ярата безнең Аның илчесенә салават әйтүебезне һәм ничек ул безгә рәхмәт әйтә шуның өчен. Безнеңчә әйткәндә, рәхмәт әйтә, шөкер итә. Иң беренче, Имам Муслим үзенең хәдис җыентыгында китерә, Әбу Һурайра радыяллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Кем минем өчен бер салават әйтсә, берне, Аллаһ Аның өчен ничә салават әйтер диде? Ун салават әйтер диде. Кемгә? Сиңа, Мәсгудкә, Рамилгә, Хәдичәгә, Алиягә, Гөлшатка, Гөлназга, бөтенебезгә әйтә. Әгәр дә бер мәртәбә без аның илчесенә салават әйтсәк. Димәк, менә монда тагын бер салават, Аллаһның бәндәләре өчен әйткән салаваты. Бу нәрсә? Аллаһ безнең исемебезне ун мәртәбә зурлап искә ала фәрештәләре каршында. Ни өчен? Без аның илчесен бер мәртәбә догабызда искә алган өчен, салават әйткән өчен. Бер мәртәбә әйткән өчен ничәне әйтә безгә? Унны әйтә. Ун мәртәбә арттырып кайтара, җәмәгать. Ни өчен? Рәхмәт әйтеп. Шөкер итеп безгә. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ рәхмәтле, җәмәгать. Бу Алланың рәхмәте. Син менә ничек мисал китерим? Менә әгәр дә безне кемдер бу дөньяда зурлап искә алса, бары тыштан кызарсаң да, Ялган булып күзең аска төшерсәң дә, эчтән сөенәсең. Чөнки нәфсең үзе өлешен ала бит инде, ладно, ну ладно, ну вообще дөрес әйтте инде вообще менә. Юк инде, юк инде, әстәгъфирулла дип утырсаң да, бары эчтән инде шундый рәхәт инде. Теге сүккән, мактаган сүгү түгел инде, шулай бит инде. Әй. Шуңа күрә нәрсә? Әгәр дә беребезне авыл җыенында искә алсалар, һәм Алла сакласын, без ул җыенда булмасак, Һәм безгә кайтып әйтсәләр, эх, ник бармадым микән, ди инде кеше. Шулай бит инде? Менә бит авыл советы, глава местного поселения, бөтен авыл каршында мине мактаган икән, кара, нинди әйбәт гаилә, нинди әйбәт кеше бу, балаларны әйбәт үстергәннәр дип, машалла дип, эх, барган булсам, эх, барган булсам дип үкенә бит инде ул. Икенчесендә обязательно бара ул, может, тагын әйтер әле дип, шулай бит? Әй, әгәр дә җәмәгать авыл советы дүшәмбе планеркасыннан кайтса, Һәм кайтышлый кереп. Карале, фәлән абый, фәлән апа, бүген планеркада булдым, район главасы сезне мактады, сезне зурлады, исемнәрегезне әйтеп, прямо шул хәтле дисә, бу вообще шатлык инде. Бу вообще шатлык, бу куаныч инде бу, җәмәгать. Әйе, әле эзли башлыйбыз, берәр газетта чыкмас микән бу дип. Әйе, моны әйтмәсләр микән, әйтмәсләр микән, ну яратабыз инде. Ә республика Президент әйтсә, ә? Район главасы кайтып әйтсә, син карадыңмы дип, или берәр ни, шунда Казандагы кеше, ач, ач телевизорны, Рөстәм Нургали улы сине мактый дисә, бу вообще инде ни. Монысы уже бөтенесенә шалтырата башлыйбыз, карадыңмы, ниме, ютублардан эзләп табабыз җәмәгать ул мине. Әйе. Әгәр дә инде Мәскәүдән әйтсәләр, вообще аңны югалтып егылабыз. Всё, бетте монда. Путин әйтте дисәләр, Әйе, җәмәгать. Или ышанмыйбыз, просто ышанмыйбыз моңа. Бу ышана торган хәл түгел. Шулай бит? Менә җәмәгать, галәмнәр хуҗасы Аллаһ. Нәрсә ул җир шары? География дәресен искә төшерегез. Ә? Җир шары кояш янында бер нокта. Ә нәрсә соң ул кояш? Яши торгач без белдек, кояш үзе бер нокта икән. Шулаймы? Галактикада. Ә нәрсә соң ул галактикалар? Миллионлаган галактикалар янында, ә, ул безнең галактика үзе бер нокта. Нәрсә соң ул җиде кат күк янында, бер кат күк, ә? Җиде кат җирләр янында. Әлбәттә, Аллаһ Субханаһу ва Хак Тәгалә шушы бөек зат, галәмнәр хуҗасы, Каядыр, кайсыдыр галактикада, ә, кайсыдыр йолдызлыкта, Кояш системасы янында яшәгән бер нокта Җир шарында, шуның эчендә бар шундый бер материк, шул материк эчендә бар кечкенә генә ил, ничә мең километрга сузылган, шул ил эченең сиксәннән артык субъект федерациянең эчендә бар бер республика, шул республиканың иллегә якын район эчендә бар ничә, 70-80 авыллы манда Кукмара районы, шул Кукмара районында шундый бер авыл бар, шул 200 хуҗалыклык авылның шул бер өендә яшәүче фәлән апа Аллаһның илчесенә салават әйтте. Аллаһ Шуңа шөкер итеп, Аның исемен ун мәртәбә зурлап искә ала фәрештәләр каршында. Аллаһ рәхимле. Аллаһ рәхимле. Аллаһ юмарт. Шуңа күрә менә бу, әгәр дә мин вәгазьне шуның белән тәмамласам, сез мине инде аңламассыз, конечно. Ләкин, җәмәгать, салаватның кадерен белү өчен, дәрәҗәсен белү өчен, минемчә, шушы бер хәдис җитә. Кем минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аңа ун салават әйтер, диде. Шулай бит. Ун салават әйтсәң, синең өчен ничәне әйтә? Йөзне әйтә. Йөзне әйтсәң, синең өчен меңне әйтә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ. Бу Аллаһның рәхмәте, җәмәгать, безгә, әлхәмдүлилләһ. Имам Ән-Нәсаи риваять кыла, Әнәс ибн Мәлик, сөекле пәйгамбәребезнең йортында аңа хезмәттә булган шушы зур сәхабә, Әйтә, Сөекле пәйгамбәребез әйтте, ди, Кем каршында минем исемем искә алынса, ул минем өчен салават әйтсен, ди. Шуңа күрә кая гына, китап укыйбызмы, вәгазь тыңлыйбызмы, җомгада хөтбә ишетәбезме, үзара сөйләшкәндәме, Аллаһның илчесе, Пәйгамбәребез, Расулуллаһ, пророк Аллаһы, пророк Мухаммад, нинди генә телдә, нинди генә рәвештә аның исемен искә алабыз икән, искә алына икән, ишетәбез икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ул минем өчен салават әйтсен, диде. Шуңа күрә эчтән дога кылып куябыз. Аллаһ безгә унны әйтеп җавап куя. Шулай бит, рәхмәт әйтә. Кем минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аның өчен ун салават әйтер, диде. Бу имам Ән-Нәсаи риваятендә килә. Тагын бер хәдис. Имам Әхмәд, Ән-Нәсаи, Ибн Хиббан риваятьләре, машалла, минем өчен бу шундый бик күңелгә үтеп керә торган бер хәдис булды. Бу хәдисне Тальха, радыяллаһу анһу, тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Бер көнне Минем яныма Җәбраил фәрештә килде һәм әйтте, ди, Я Мөхәммәд! Раббың әйтте, ди, синең өммәтеңнән берәү синең өчен бер салават әйтсә, шуның өчен аңа ун салават әйтермен. Сиңа бер мәртәбә сәлам бирсә, аңа ун сәлам белән кайтарырмын. Син шуңа Ризамы дип әйтте, ди. Кем сораган? Аллаһ. Җибәргән фәрештәсен, бар сора дигән. Риза микән ул шуңа дигән. Карагыз, пәйгамбәребезгә нинди дәрәҗә, нинди бөек урын бирде Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә сиңа бер салават әйткән кешегә ун салават белән җавап бирсәм, сиңа бер сәлам җибәргәнгә ун сәлам әйтсәм, син шуңа ризамы ди. Пәйгамбәребез нәрсә дисен? Әлбәттә, Раббым, дип әйтә. Әлбәттә, Раббым, дип мин җавап кайтардым, ди. Бу хәдис имам Әхмәд, Ән-Нәсаи, Ибн Хиббан риваятьләрендә килә. Бер салават, ун салават. Бер сәлам, ун сәлам, иншалла. Аллаһының илчесенә салават әйтеп, без әле Аллаһның салаватын гына түгел, аның фәрештәләренең дә салаватын үз өстебезгә алабыз. Имам Әхмәд һәм Ибн Мәҗә риваятьләрендә килә, Амир ибн Рабиа радыяллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Кем минем өчен салават әйтсә, салаватын дәвам иткәндә, фәрештәләр дә аның өчен салават әйтүдән туктамаслар, ди. Шуңа арттырыргамы салаватларны миңа, киметергәме, һәркем үзе карасын, ди. Үзе уйласын, ди. Пока, урысча әйтәм инде, гафу итегез. Пока бәндә салаватын дәвам итә, фәрештәләр аның өчен салават әйтә. Менә тагын бер салават килеп чыкты. Шулаймы? Карагыз, ничәү булды инде? Аллаһның илчесенә булган салаваты, фәрештәләрнең пәйгамбәребезгә булган салаваты, безнең пәйгамбәребезгә булган салаватыбыз, Аллаһның безгә булган салаваты, бишенчесе, фәрештәләрнең безгә булган салаваты. Нәрсә ул? Истигъфар, диделәр галимнәр. Истигъфар, ягъни фәрештәләр Аллаһка мөрәҗәгать итәләр, Я Раббым, фүләннең гөнаһларын кичерсәң иде, дип. Пәйгамбәребезгә салават әйткәндә, Фәрештәләр дә безгә салават әйтеп торалар, туктамыйлар. Шуңа күрә күбрәк әйтәсезме, әзрәкме, үзегезгә карагыз, диде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Безгә кирәк ул чөнки. Без үзебезгә күпме рәхмәт, күпме дога алабыз, шушы сөекле пәйгамбәребезгә булган салаватны әйтеп. Бу беренчесе булды. Икенче фазыйләт. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дога һәм салаватлар әйтү гөнаһларыбызның кичерелүенә, хаталарыбызның сөртелүенә зур сәбәп булып тора. Әбу Тальха әл-Әнсари радыяллаһу анһу тапшыра, Көннәрдән бер көнне без иртә белән Сөекле пәйгамбәребезне күрдек, ди. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм иртән килә мәчеткә, иртәнге намазгамы. Аның, ди, эчендәге шатлыгы йөзенә чыккан иде. Килә, балкый Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Бөтен сәхабәләр карыйлар, күренеп тора, шатлыгы йөзенә чыккан. Шуннан соң кешеләр карадылар да, Я Расулаллаһ, синең бүген Шатлыгың йөзеңә чыккан, нәрсә булды, дип сорадылар. Нәрсә булды, ди, шулкадәр, ди. Чөнки төнлә белән, гадәттә, сөекле пәйгамбәребез төш күрә идеме, вахи килә бит инде, шулай бит, төш, аларның төшләре вахи булды. Шуңа күрә, димәк, нәрсәдер булган, ниндидер шатлыклы, куанычлы хәбәр килгән, шулай бит. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Әйе, ди. Минем яныма Аллаһыдан бер зат килде, ди. Монда кем турында сүз бара? Фәрештә. Шулай бит инде. Һәм кем синең өммәтеңнән синең өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аның өчен аңа ун савап языр, ди. Ун изгелек язар дигән сүз, ун савап язар. Ун хатасын сөртер, ди. Аңа ун дәрәҗә бирер, ди, һәм шул микъдарда үзенә кайтарыр, ди. Ягъни ун салават белән аңа кайтарыр, ди. Карагыз, менә монда дүрт фазыйләт килә. Аның ун хатасын сөртер, ун әҗерен бирер, ун савап бирер, ун дәрәҗәгә күтәрер, ди, һәм үзенә ун салават белән кайтарыр, ди. Бу хәдис имам Әхмәд, имам Ән-Нәсаи риваятьләрендә килә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, без Аллаһның илчесен яратып, ихластан аңа салават әйтәбез. Аллаһ гөнаһларыбызны кичерә, әҗер-савап яза, дәрәҗәбезне арттыра һәм үзебезгә дә бер салаватка ун салават белән кайтара. Менә бу икенчесе. Димәк, гөнаһларыбыз кичерелүгә сәбәп булып тора. Икенче фазыйләт. Өченчесе. Сөекле пәйгамбәребезгә, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, бу бик безгә тормышта еш куллана торган, еш кулланырга тиешле фазыйләт, шуңа күрә моны аеруча игътибар белән тыңлагыз. Аллаһның илчесенә салават әйтү догаларыбыз кабул булуга зур сәбәп булып тора. Зур сәбәп булып тора. Фудаля ибн Убайд радияллаһу анһу тапшыра, Бер кеше үзенең намазында Аллаһыга мактау әйтмичә, пәйгамбәргә салават әйтмичә дога кылырга тотынды. Һәм сөекле пәйгамбәребез моны күреп нәрсә диде? Ашыкты бу, диде. Ашыкты бу, диде. Соңыннан Ул, аны үз янына чакырып, тегесе намазын укып бетергәч, әйтте, Әгәр дә берегез намазын кылса, Аллаһыга хәмед белән башласын, ди. Монда сүз бара әттәхияттә. Соңгы әттәхият, аны чәчик әле. Нәрсә анда? Иң беренче әттәхият укыйбыз. Шулай бит? Әттәхиятнең эчен ачыйк әле. Иң беренче җөмлә, Әттәхияту лилләһи вәссалават вәттаййибат. Моның мәгънәсе, Әттәхияту, бөтен сәламнәребез, вәссалавату, укыган намазларыбыз, догаларыбыз, вәттаййибат, яхшы кылган эшләребез, яхшы сүзләребез кемгә? Лилләһ, Аллаһ Тәгаләгә. Димәк, иң беренче кемнең хакы? Аллаһ хакы. Аннан күчәбез кем хакына? Илчесе, Әссәләмү алейкә, әййүһән нәбийю вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Җәмәгать, әгәр дә без ничә ел намаз укып, әгәр дә без көненә ничә мәртәбә әттәхияттә утырып, Шушы сүзләребезне телебез, иреннәребез белән әйткәндә, әгәр дә бу сүзләр һава тибрәтү генә булып кала икән, нәрсә әйткәнегезне белмисез икән, җәмәгать, бу сүзләрнең кыйммәте калмый. Шуңа күрә, кем белми, бүген яки иртәгә әттәхиятнең мәгънәсен табыгыз. Әттәхиятегезне укыганда нәрсә әйткәнегезне белеп укыгыз, ул биек сүзләр. Әттәхият ул ваҗиб, ул тиешле. Белә торып әттәхиятне калдырсаң, намазың дөрес булмый. Шулай бит? Икенче рәкәгатьтә әттәхиятеңне онытсаң, нәрсә эшлибез? Сәҗдәи сәһү кылабыз. Тиешле. Шуңа күрә иң беренче Аллаһ хакы, аннан соң илче хакы. Әссәләмү алейкә, сәлам булсын сиңа, әй пәйгамбәр, вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, рәхмәте Аллаһның һәм бәрәкәте. Аннары соң үзебезгә күчәбез. Әссәләмү алейнә, сәлам булсын безгә, вә галә гыйбадиллаһис салихин, һәм Аллаһның бөтен тугры бәндәләренә, ягъни бөтен мөэминнәр өчен дога кылабыз, исәннәр өчен дә, вафатлар өчен дә. Аннан шәһадәт китереп тәмамлыйбыз да, әттәхият булды, аннан күчәбез соңгы рәкәгатьтә нәрсәгә? Тәшәһһүд, салават. Намаздагы салават исегездә калдырыгыз. Иң, иң бөек салават. Иң әҗерле салават. Аллаһ ның илчесе безгә өйрәтте намаз эчендә салаватның иң зурысын. Кайбер Кәгазьләр килеп чыга, Салаваты кәбирә, авылларда йөри инде алар. Бер бит салават анда. Кәбирә дигән сүз иң зур салават дигән сүз. Аны укысаң, гомереңдә бер мәртәбә биш намаз укымасаң да була дигән. Үзем укыдым. Ураза тотмасаң да була. Пәйгамбәребезнең шәфәгате инде кесәңдә. Җәннәтнең ачкычы кесәңдә. Все булды инде аннан соң. Нишләсәң дә була. Әйе, җәмәгать, беренчедән, андый нәрсә юк. Салават әйттең дә, пәйгамбәребез белмәгәнмени ул салаватны? Нигә ул үлгәндә дә намаз укыгыз дип үлде? Әбу Бәкер белмәдемени? Әбу Ханифа хәзрәтләре нигә ахыр сулышына кадәр намаз укыды? Ул салаватны тапмаганмыни? Фәлән авылда килеп чыккан. Ксерокстан чыга, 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 инде беткән инде, күренмәслек хәлдә. Әле һаман шуны әбиләр укыйлар. Әллә намаз укымыйсылар килмәгәнгә шунда, белмим. Әйе, шуңа күрә, беренчедән, ул алай була алмый, икенчедән, иң зур салават, намаздагы салават. Аннан да зур салават юк, җәмәгать. Аллаһумма салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд кәмә салләйтә галә Ибраһим, шулай бит? Аның да мәгънәсен белегез. Менә шуңа күрә бу сәхабә нишләде? Утырды да әттәхият укыдык, салават укыдык. Аннары соң дога кылабыз, шулаймы? Безнең китапларда инде Раббәнә догасы килә, үзебез өчен кылабыз. Һәм бу сәхабә, күрәсең, алдагыларын кылмады, шундук догага кереште. Сөекле пәйгамбәребез нәрсә диде? Ашыкты, диде. Ашыкты. Ашыгасы түгел. Һәм ахырдан чакырды һәм башкаларга нәсыйхәт буларак бөтенесен әйтте. Нәрсә? Беренче Аллаһка хәмед әйтегез, илчесенә салават, аннары соң дога кылыгыз, диде. Һәм менә бу шаблон, Менә бу кагыйдә бөтен догагызның нигезендә ятсын. Бөтен догагызның нигезендә шушы ятсын, җәмәгать! Намаздан соңмы? Ифтардан соңмы? Азан белән камәт арасындамы? Тәһәҗҗүдтә төннең өченче өлешендәме? Сәфәрдәме, авыр вакыттамы, җиңел вакыттамы, яңгыр яуганда, тагын кайчан бар догаклар кабул була торган вакыт? Нинди генә вакыт булмасын, Аллаһыга мөрәҗәгать иттегез икән, Йа Аллаһ дип әйттегез икән, Йа Аллаһ, күр мине, ишет мине, мин синнән хәзер сорыйм, шулай бит? Ашыкмагыз сорарга. Ашыкты бу дигән сүз безгә дә кагылмасын. Иң беренче, Аллаһтан, менә мин гел әйтәм егетләргә, әйтәм, бөтенегез деловой, вакытыгыз юк. Дога кыла башласак, то шундук, әйтәм, как только начинаете, шундук, Аллаһ, дай мне это, дай мне то. Мин әйтәм, ашыкма, вспомни то, что Аллаһ уже тебе дал. Рәхмәт әйт, скажи ему спасибо. Восхвали его. Мин әйтәм, егетләр, алай булмый, сразу дай мне это, дай мне то. Юк, бүген сиңа нәрсәдер кирәк икән, аңлыйм. Миңа да кирәк әллә нәрсәләр. Ләкин ашыкма. Кичә сиңа Аллаһ нәрсә бирде? Өченче көнне сиңа нәрсә бирде? Сиңа 44 яшь бүген. 44 ел буе Аллаһ сине нинди нигъмәтләрдә яшәтте? Әйт өч кәлимә рәхмәт. Хәмед сәнәңне әйт, мактауларыңны әйт, рәхмәт әйтүдән башла. Үзебез дә бит, әгәр дә бер кеше килеп, Карале, күрше, нинди генә авыр вакыт булмасын, ничә еллар синең белән торабыз, Күпме сиңа мөрәҗәгать итсәм дә, син мине беркайчан да борып җибәргәнең булмады, йә әҗәткә бирәсең, йә ярдәм итәсең, йә тегесен эшлисең, бысын эшлисең, дип, сүзен рәхмәт әйтеп башласа ихластан, ә? Аңа бер кисәк ипиеңе түгел, өч тиен акчаңы түгел, гафу итегез, штаныңны да салып бирәсең, шулаймы? Әгәр дә чыннан да ул рәхмәтле кеше икән, әгәр дә бүген килгән, бирдең, иртәгә урамда күрде, сәлам дә бирми. Ә? Юк, ул сине күрми дә. Машина белән үтеп китте, юк. Өеңдә кайгы булды, ул юк. Җәмәгать, булса да бирмим мин аңа, шулаймы? Юк сиңа! Рәхмәтсез кешене яратмыйбыз бит. Күтәрдеңме? Эй, Аллаһ дип әйттеңме? Беренче рәхмәт әйт. Хәмед сәнә. Мактау сүзләреңне әйт. Әйт Аллаһка. Фатиха сүрәсен укыгыз. Фатихада доганың Рәвеше нинди буларак, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Ар-рахманир-рахим, Мәлики яумиддин. Зурлау сүзләрен әйттек, иң беренче, шулай бит? Аннарысын бер җөмләдә әйтәбез, без Аллаһ өчен нишлибез? Ияка нәгъбуд. Сиңа гына гыйбадәт кылам. Синнән генә ярдәм сорап ялварам. Менә килеп җиттек догага. Иһдинас сиратал мустаким. Күндер безне, алып бар безне туры юлдан. Менә дога шушында гына башланды. Аңа кадәр нәрсә? Доганың башлангычы иде. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ашыкты дигән сүз безгә дә кагылмасын дисәк, догада беренче Аллаһның хакын бир. Аннары соң кемнең хакы? Ашыкма, рәхмәт әйттең дә. Әгәр дә догаңны Аллаһ ишетсен һәм синең догаңның Аллаһ каршында кыйммәте булсын дисәң, Аллаһка хәмед әйткәннән соң, ашыкма үзеңә сорарга, ашыкма хатыныңа сорарга, ашыкма балаңа сорарга. Аллаһның илчесен искә ал хәзер. Аллаһ! Аннан аның илчесе. Шулаймы? Әйе. Әйт Аллаһның илчесенә салават. Дога кыл, үз телең белә кыл. Я Раббым, сөекле пәйгамбәребез безнең өчен күпме тырышты. Күпме безгә төннәр буе безгә елый-елый дога кылды. Аның өммәте дә җәһәннәмгә керә дигәннән соң күпме елады, ничек минем өммәтем дә керәмени дип. Кыямәт көнендә ата, ана үзенең баласын ташлап киткәндә, көмәнле хатынның куркуыннан баласы төшкән вакытта, Сабый баланың чәче агарган көнне, һәркем мин үзем дип утырган көнне Аллаһның илчесенә килгәч, бөтен пәйгамбәрләргә барып чыкканнан соң, Адәмнән башлап, Нух, Гайсә, Ибраһим бөтенесен, юк, юк, үз кайгым, үз проблемам дип борып җибәргәннән соң, Аллаһның илчесенә килгәч, әйе, Мин шуның өчен килдем, дип, безгә Сират күперенә басып, шәфәгать кылып торасы Аллаһның илчесенә дога кылыгыз, сорагыз, Йа Раббым, Синең сәламең, Синең салаватың, Синең бәрәкәтең аңа булсын, аның гаиләсенә булса иде. Шулай бит? Мәкамул Мәхмуд, аны әле тагын нитербез, иншалла, сөйләшербез, азан догаларында, менә пәйгамбәребезгә сорау шушы бөек урынны, вәсиләне, шулай бит? Менә шуңа күрә Сорагыз, җәмәгать. Һәм менә моның бәрәкәте, валлаһи, беренче чиратта безгә килә. Сез салават әйтмәсәгез, фәрештәләр әйтә. Пәйгамбәребез салаватсыз калмас. Аллаһ әйтә. Әмма ләкин кемгә кирәк Аллаһның илчесенә салават әйтү, ул безгә кирәк. Без рәхмәтле булыр өчен һәм безнең догабызның кадере кыйммәте булсын өчен. Гомәр ибн Хаттаб радиаллаһу анһу әйткән, кылынган догаларыгыз күк белән җир арасында эләгеп калыр ди. Хәтта пәйгамбәргә салават әйтелгәнче ди. Хәтта пәйгамбәргә салават әйтелгәнче ди, бу хәдисне имам Тирмизи китерә. Имам Тирмизи китерә. Һәм шуның дәвамы, өченчедән дүртенчегә күчәбез. Салават әйтү, бу да дога белән бәйле. Шуңа күрә мин аларны берләштерәм, өч белән дүртне. Салават әйтү кешенең күңелендәге кайгы-хәсрәтләре китүгә сәбәп булып тора. Менә, әйдәгез, җәмәгать, мин хәзер хәдис укыйм сезгә. Бу хәдисне укыр алдыннан мин сезгә сорау бирәм. Ләкин берегездән дә хәзер җавап, миңа җавап бирүегезне таләп итмим, чөнки бераз алдашып, җайлашып әйтергә мөмкинсез. Шуңа күрә давайте честно, һәркем үзенә җавап бирсен. Менә һәрберебез дога кылабыз. Шулаймы? Мөселман кешесе дога кылырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Мән ләм ясәлилләһе гадиба алейһи. Кем Аллаһтан сорамый, Аллаһ аңа ачулы ди. Дога кылмаган мөселман, ул тәкәббер мөселман. Димәк, ул нәрсә ди? Я Раббым, мин язсам ди. Хатыныңа сөйлә ул сүзеңне. Балаңа сөйлә. Эштә бергә эшләгән дусларыңа сөйлә, язсам, Раббың алай итә күрмә. Алай итә күрмә, Раббың. Юк диген, Раббым, мин түгел диген. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кылды, күз ачып йомган вакытка да мине үз-үземә калдырма диде, үз кулыма калдырма диде, үз нәфсемә калдырма диде. Чөнки бер мизгелдә Алланың рәхмәтеннән, кодрәтеннән, ярдәменнән башка яши алмыйбыз. Шуңа күрә ясамнарыгызны Аллаһ каршында онытыгыз. Аллаһның мәхлукларына әйтсәгез була, ләкин Аллаһка әйтмәгез. Я Раббым, мин сиңа фәкыйрь дип әйтегез. Мин синнән башка бер нәрсә эшли алмыйм. Мин беркем түгел. Син миңа ярдәм бирмәсәң, син фәрештә сәхабәләр килделәр бер көнне сөекле пәйгамбәребез каршына һәм әйттеләр, Ләү вә ләүлә фәдлуллаһи аләйнә мә тасаддакна вә лә салләйнә диделәр. Һәм бу пәйгамбәребезнең догасында да бар. Әгәр дә безгә Алланың рәхмәте төшмәгән булса, Беребез дә бер тиен садака да бирмәс идек, бер рәкәгать намаз да укымас идек. Шуңа күрә намаз укыйбыз. Фәләновлар гаиләсеннән булган өчен түгел. Намаз укыйбыз, бабабыз мулла булган өчен генә дә түгел. Күпме мулла, күпме сөйләп утыралар, ишеткәнем бар. Җиде буын бабам мулла булган, үзенең айныганы юк. Сиңа әйтәм, җиделәтә зур гөнаһ. Шушылай йөргәнең өчен, чөнки җиде бабаңны рәнҗетәсең син. Әйе, шуңа күрә аның өчен түгел, Аллаһның рәхмәте килгән безгә. Әлхәмдүлилләһ, без татар булганбыз. Әлхәмдүлилләһ, безнең бабаларыбыз мөселман, безгә җиңелрәк табырга, ну, Аллаһның рәхмәте бу, җәмәгать. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһның рәхмәте. Һәрбер нәрсәдә. Менә, җәмәгать, дога кылабыз. Кайттык темага. Догабызның, әйдә, исегезгә төшерегез әле, нәрсәләр сорыйсыз сез? Намаздан соң, тәһәҗҗүдтә. Һәрберебезнең догасы бар. Шулай бит? Менә һәркем үзе белә хәзер, Аллаһ белә. Миңа кирәкми сезнең нәрсә сорауларыгыз. Догагызның ничә проценты, күпме урынын догагызда пәйгамбәребезгә бирәсез? Мин үземә хәзер сорау бирдем, сез үзегезгә. 5 секунд җитәме уйларга? Ә? Әйдәгез уйлагыз да. Ничә процент? Менә догагызда ун җөмлә әйтсәгез, ничәсе пәйгамбәребезгә китә? Кемнеңдер берсе дә түгел. Кемнеңдер бер җөмләсе, кемнеңдер бер проценты, кемнеңдер ике, кемнеңдер өч, кемнеңдер биш. Убай ибн Кәгъб радыяллаһу анһу сөекле пәйгамбәребез янына килде һәм әйтте, Әй Аллаһның илчесе, минем сиңа Күбрәк салават әйтәсем килә, ди. Догамның күпме өлешен сиңа бирим, ди. Ягъни үзем өчен сорый торган догамнан күпме өлешен сиңа багышлыйм, ди. Үземә әйтәсе сүзләрне алып булса да, чикереп булса да, ә, сөртеп булса да сиңа күпме өлешен бирим, ди. Чөнки ул бары дога бит инде 150 процент була, менә ул 100 процент дога. Шулай бит инде. Менә шул 100 процентның ничәсе сиңа булсын? Пәйгамбәр саллаллаһу үзең күпме телисең шулай. Әйтмәде, фәлән проценты, төгән проценты дип. Үзең күпме телисең шулай диде. Шуннан соң Убай радиаллаһу анһу уйлап торды да, дүрттән бер өлешен сиңа багышлыйм диде. Дүрттән бер өлеш ничә процент? 25 процент. Менә карагыз, менә шушы хәтлек доганың менә шушы 25 проценты пәйгамбәребезгә. Әлхәмдүлилләһ. Шулай бит, дүрттән бер өлешен үзенә сорыйсы догадан корбан итеп пәйгамбәребезгә дүрттән бер өлешен бирде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Ә? Убай диде. Күпме телисең шуның кадәр диде. Ләкин арттырсаң, синең өчен хәерлерәк диде. Минем өчен димәде. Хәерлерәк диде. Шуннан соң Убай ибн Кәгъб карап торды да, Я Расулаллаһ, Догамның яртысы синең өчен була, диде. Яртысын сиңа багышлыйм, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Күпме телисең, шуның кадәр, диде. Ләкин арттырсаң, хәерлерәк, диде. Арттырсаң, хәерлерәк, диде. Шуннан соң Убай ибн Кәгъб әйтте, Я Расулаллаһ, догамның өчтән икесе Синең өчен, диде. Менә өч өлешкә бүлде доганы. Икесе Аллаһның илчесенә дога, бер генә өлеш калды. Шулаймы? 30 процентыннан әз генә күбрәк калды аның үзе өчен. Булды, калганнары бөтенесе Аллаһның илчесенә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Убай, күпме телисең, шуның кадәр, ләкин арттырсаң хәерлерәк, диде. Шуннан соң Убай ибн Кәгъб әйтте, Я Расулалла, бөтен догам синең өчен, диде. Үзем өчен бер нәрсә дә сорамыйм, диде. Үзем өчен, гаиләм өчен, менә бөтен догам синең өчен, диде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Алайса, диде, әгәр дә бөтен дога минем өчен икән, кайгыларың китәр, Гөнаһларың кичерелер, диде. Ике әйбер әйтте. Кайгыларың китәр, гөнаһларың кичер. Бу хәдис имам Әхмәд, имам Тирмизи, имам Хаким риваятьләрендә килә. Менә, җәмәгать, ике нәрсә вәгъдә итте пәйгамбәр саллаллаһу. Ул бит аны үзеннән алып әйтмәде. Аңа Аллаһ хәбәр итте, шулаймы? Ва ма янтыйку анил һава. Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһның илчесе үзеннән һавадан алып бер нәрсә дә сөйләми, диде. Аңа вахи килә, диде. Шуңа күрә пәйгамбәребез җавап бирде Аллаһтан килгән гыйлем белән. Һәм нәрсә диде? Ике әйбер сиңа, диде, рәхмәт йөзенә. Кайгыларың китәр, гөнаһларың кичерелер, диде. Менә, җәмәгать, без сезнең белән кул күтәреп нәрсәдер сорамакчы булабыз. Без нәрсә сорыйбыз? Без сорыйбыз дөнья һәм ахирәт. Шулаймы? Дөньяда нәрсә сорыйбыз? Балабыз авырып тора, я Раббым, шифа бир, дибез. Шулай бит инде? Акча белән такыр, әҗәте бар, тегесе бар, я Раббым, миңа ярдәм ит, дибез. Өй олыгаеп киткән, өйне яңартырга иде. Машина картайган, машинаны яңартыр. Ягъни, синең күңелеңне нәрсәдер борчып тора. Кайгыга салып тора. Шуңа күрә галимнәребез әйтте, беренчесе, кайгыларың китәр, диде. Димәк, сине кайгыга салган нинди сәбәпләр бар, моны кем хәл итә? Аллаһ үзе хәл итә. Ни өчен? Чөнки син үзеңә бирәсе урынны кемгә бирдең? Аллаһның илчесенә бирдең. Ягъни дөньяңны кем хәл итә үзе? Аллаһ үзе хәл итә. Гөнаһ кичерелү. Гөнаһың кичерелмичә җәннәткә кереп булмый. Гөнаһың кичерелмичә җәһәннәмнән котылып булмый. Шуңа күрә ахирәт бәхетен алыр өчен нәрсә кирәк? Мәгъфирәт кирәк. Гөнаһыңның кичерелсә, бетте, җәннәт синеке, җәннәттәге йорт та, җәннәтнең җимеше дә, башкасы да, бөтенесе синеке. Ләкин гөнаһ кичерелү кирәк. Җәһәннәмнән дә котыласың. Димәк, кайгыларың китәр дигән сүз, Аллаһ дөньяңны бирер, Гөнаһыңны кичерер дигән сүз галимнәр әйттеләр, ахирәтеңне бирер диләр. Димәк, син сорыйсы бөтен әйбер Аллаһ сиңа бирә, менә шушының, шушыңа рәхмәт әйтеп, син догаңны кемгә бирдең? Аллаһның илчесенә бирдең. Бу имам Әхмәд, Тирмизи, Хаким риваятьләрендәге хәдис. Һәм, җәмәгать, бу өч белән дүрт булды инде, шулай бит? Тәмамлап, шуны гына әйтәсем килә, менә кайбер галимнәр Аны бер генә галим әйткән сүз түгел. Бу галимнәрнең дога китапларында гел кабатланып килә. Күрәсең, моны борынгы сәхабәләрдән килгәндер, бәлки табигыйннардан калган сүздер ул. Галимнәребез әйтә, Догагызның, ди, өч өлешендә салават әйтегез, ди. Башында, уртасында һәм ахырында, ди. Чөнки дога, ә сез кылган дога Шул канатларга ябышып күтәрелер, ди. Шуларга тотынып күтәрелер. Ягъни синең догаң китсен дисәң, кире үзеңә кайтмасын, җыгылып төшмәсен дисәң, аңа нәрсә кирәк? Аңа канат кирәк. Ә доганың канаты ул салават. Шуңа күрә башында да Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулилләһи Мухаммад. Дога кылып тордыгыз, тордыгыз да, туктадыгыз да. Әйтегез, Аллаһуммә салли галя Мухаммад ва галя али Мухаммад, кәмә саллайта галя Ибраһим ва галя али Ибраһим дип менә озынынмы, кыскасынмы? Һәм ахырдан догагызны кылып бетердегезме? Ва саллиллаһумма аля нәбиина Мухаммад ва галя һәм ахырына хәтлек или шушы сүз дә җитә дип догагызны тәмамлыйсыз диде. Шуңа күрә нәрсә? Бу канатлар ди. Башында да канаты булсын, ычкынып китмәсен өчен уртада да эләктереп куегыз. Һәм ахырдан да канатка тагып куегыз, догагыз кабул булсын өчен, иншалла. Бу өченче, дүртенче булды. Бишенчесе. Бишенчесе. Салават кыямәт көнендә сөекле пәйгамбәребезнең шәфәгатенә зур сәбәп булып тора. Имам Табарани Әбу Дәрда радыяллаһу анһудан китерә, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Мән саллә галәйя хәйнә юсбиху гашаран вә хәйнә юмсия гашара, әдракәтһу шәфәгати яүмәл кыямә. Кем, ди, иртә белән минем өчен ун салават әйтсә, Иртәнге намаздан соң, кояш чыкканда, шушы вакытта зикерләр әйт, иртәнге зикерләр белән. Һәм кич белән, кичкә ирешкәндә зикерләр әйтсә, ахшамга кадәр, ахшам вакытларында, шулай бит, ун мәртәбә әйтсә, ди, иртән унны, кичтән унны, кыямәт көнендә минем шәфәгатем ул кешегә ирешер, ди. Минем шәфәгатем кыямәт көнендә ул кешегә ирешер, ди. Әйе. Шуңа күрә җәмәгать нәрсә? Салават сәбәп булып тора сөекле пәйгамбәребезгә нең шәфәгатенә ирешергә. Шулай ук имам Муслимда килә, Амр ибнул Ас, Абдулла ибну Амр ибнул Ас, радияллаһу анһума, әйтә, мин ди сөекле пәйгамбәребезнең, салләллаһу алейһи вә сәлләм, Шундый сүзен ишеттем, ди, Иза сәмигътумул муәззинә фәкулу мисле ма якул. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, муәзиннең азан әйткәнен ишетсәгез, нәрсә эшләгез, диде? Аның артыннан кабатлагыз, диде. Шуңа күрә сөннәт булып тора, әгәр дә муәзин Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дидеме, без Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Анда әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Ләкин хәйя галәс-саләһ, хәйя галәл-фәләх дигәндә ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ дип әйтәбез, калганнарын кабатлыйбыз. Шулай бит? Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһ. Моны, моның тагын бер хәдисе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик каты азанның савабын турында сөйләгәннән соң, азан әйткән, кем азанны әйтә, азанны ишеткән һәрбер тере әйбер, тере булмаган әйбер, һәрбер предмет, мәхлук шәфәгать кыла, шәһадәт кылачак, ул азан әйтте дип, Пәйгамбәребез әйткәч, күпме саваплар була, ул азан әйткәннән соң күпме кеше намазга килә, бөтенесенең савабы муәзингә була, 27 мәртәбә әҗер алдылар бит, бөтенесенең умножаться итеп, аларныкы да кимеми, бөтенесен муәзин капчыгына сала. Шуңа күрә Алла ярдәм бирсен муәзиннәргә. Әйе. Шуларны әйткәннән соң, сәхабәләрдән килделәр дә, ә бит азанны бер генә кеше әйтә ала. Шулай бит инде, бөтен кеше хором әйтеп булмый бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килделәр дә, Я Расулалла, азан әйтүчеләргә бөтен савап, без нишләргә ди? Безгә нишләргә дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, муәзин нәрсә әйтә, шуны әйт ди, сиңа да шул савап булыр диде. Шуңа күрә азанны кабатлау сөннәт булып тора. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә муәзиннең азан әйткәнен ишетсәгез, ул нәрсә әйтә, шуны әйтегез, ди. Суммә саллу алейя. Соңыннан миңа салават әйтегез. Шуңа күрә лә илаһә илляллаһ дип муәзин әйткәннән соң иң беренче нишлибез? Хәтта азан догасына кадәр салават әйтәбез. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә әли Мухәммәд дип, хәтта намазлыкны ашыкмасаң, намаздагы салаватны әйтсәң дә була. Соңыннан пәйгамбәребез нәрсә ди? Фә ин фә иннәһу ман салла алейя салатан саллаллаһу алейхи биһа ашара. Чөнки кем минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аңа унны әйтер ди. Суммә сәлуллаһа ли әл-вәсилә ди. Соңыннан минем өчен вәсилә сорагыз ди, азан догасы китте. Шулай бит? Аллаһуммә Рабба һазихи дәгъвати таммати вассалатил каима ати Мухаммадан. Ати, бир дибез. Мухаммаданил василә. Мөхәммәдкә василә. Василә дигән урын ны бирегез ди, чөнки ул җәннәттәге бер урын ди. Аллаһның бер генә бәндәсенә ул урын булачак ди. Бөтен адәмнән башлап иң соңгы кешегә кадәр дөньяга күпме кешеләр килеп киткән, элек, хәзер, киләчәк, бөтен пәйгамбәрләр, бөтенесе арасыннан җәннәттә бу урынга бер генә кеше ирешәчәк. Ике түгел, бер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Мин өметләнәм, диде. Гарантия юк. Мин өметләнәм, ул урын миңа булыр дип, ди. Шуңа күрә миңа, ди, азаннан соң шул урынны сорагыз, ди. Фәмән сәәлә лиял вәсиләтә хәлләт ләһү шәфәә. Кем минем өчен вәсиләне сораса, аңа минем кыямәттә шәфәгатем булыр, ди. Мин аның өчен яклап Аллаһыга дога кылырмын, ди. Менә шуңа күрә, җәмәгать, сөекле пәйгамбәребезгә, салләллаһу галәйһи ва сәлләм, дога кылу, аңа салават әйтү, аның өчен шушы вәсилә дигән урынны сорау, ул сәбәп булып тора сөекле пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешергә. Алтынчысы, соңгысы, иртәгә нинди көн әле безнең? Җомга көне. Инде, ну, кич башланды, иртәгә көне. Әйе, чөнки безнең беренче кичтән башлана, шулай бит? Җомга көн аеруча салават көне булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Мөселманның көндәлек салаватлары булса, Җомга көнне салаватлары тагын да күбрәк булырга тиеш. Әүс ибн Әүс тапшырган хәдистә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Иң хәерле, көннәрегезнең иң хәерлесе җомга көне. Ул көнне адәм юктан бар кылынды, Ул көнне сурга өреләчәк, диде. Ул көнне кешеләр хуштан язачак, диде. Ягъни фәрештә сурга өреп, бөтен кеше егылып бетәчәк, аңын бетеп. Шулай бит? Һәм ул көнне миңа салават әйтүләрегезне арттырыгыз, чөнки сезнең салаватларыгыз миңа барып ирешә, диде. Миңа килеп ирешә, диде. Шуннан соң. Берничә кеше сорау бирде, Йә Аллаһның илчесе, ә ничек соң инде син үлгәч, безнең салаватларыбыз сиңа ирешсен, ди. Сине бит, син бит, ди, туфрак булып юкка чыгачаксың, ди. Ягъни кеше үлгәч нишли? Кабердә череп бетә. Ничек ул сиңа барып җитә соң, ди, әгәр дә син череп бетсәң, ди. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ туфракка пәйгамбәрләрнең тәннәрен ашауны хәрам кылды, ди. Шуңа күрә бар гакыйдада шундый тема, Мумәйязатур русул, пәйгамбәрләрнең кешеләрдән аермалы буларак сыйфатлары, үзенчәлекләре, особенности пророков. Шуның берсе, пәйгамбәр Үлгәннән соң аны кабергә җирләгәч, кабердә ул тере санала. Каб, аны туфрак ашамый. Шуңа күрә ул тере. Шуңа күрә тарихта беләбез, исламның дошманнары ничә мәртәбә сөекле пәйгамбәребезнең хәтта каберен казырга тырыштылар. Шулай бит? Каберен казырга тырыштылар. Һәм без беләбез, пәйгамбәрләрне җир ашамый. Алар җирдә чермиләр. Эчермиләр. Алар анда тереләр. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нәрсә диде? Миңа булган салаватларыгыз ирешә, диде, миңа килеп ирешә, диде. Бу хәдис Әбү Давыд, Ибн Мәҗә, Ибн Хиббән риваятьләре. Шулай ук имам Әхмәд, имам Ән-Нәсаи, Ибн Хиббән риваятьләрендә килә, Абдулла ибн Мәсгуд радиаллаһу анһу тапшыра, Аллаһының, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Аллаһының җир буйлап сәяхәт итүче фәрештәләре бар, ди. Сәйяхин дип килә ул, сәяхәт итүче, ягъни җир өстеннән очып йөрүче фәрештәләре бар, ди. Алар өммәтемнән миңа сәлам ирештерәләр. Ягъни каядыр салават ишетсәләр, алар кайтып, пәйгамбәребез янына килеп, аңа салават ирештерәләр, ди. Шулай ук имам Табарани китерә шундый хәдис, Аммар ибн Ясир радиаллаһу анһумә тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Аллаһының шундый фәрештәсе бар, ди, ул Аллаһ аңа кешеләрне тыңлап йөрүне йөкләгән, Әгәр берәрсе минем өчен салават әйтсә, ул аны миңа ирештерә, ди. Һәм мин Аллаһыдан, минем өчен салават әйтүчегә, йа, йа Раббым, ун салават әйтсәңче иде, дип дога кылдым, ди. Менә шуңа күрә махсус фәрештәләр, әгәр дә без салават әйтсәк, сәлам әйтсәк, алар тапшыралар. Инде аны сөекле пәйгамбәребезгә салләллаһу алейһи вә сәлләм. Менә шулай иттереп, җәмәгать, бу инде сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтү, дога кылуның, аңа булган хөрмәтебезне, мәхәббәтебезне күрсәтүнең бер галәмәте булды һәм шушы галәмәт салаватның кайбер инде кыйммәтләре, кайбер өстенлекләре, фазыйләтләре булды һәм мин инде Бер хәдис белән башлаган идем, шул хәдис белән бетерәм, шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нәрсә диде? Бер урынга җыелып, әгәр дә Аллаһның исеме зикер ителмәсә һәм аңа илчесенә салават әйтелмәсә, ул, алар, ди, үлгән хайван янына җыелып таралган кебек була. Ягъни, бер мәҗлеснең дә, бер сөйләшүнең дә, бер теманың да кадере-кыйммәте булмый, әгәр дә шушы ике нәрсә булмаса. Аллаһның хакы, зикер-тәсбих һәм Сөекле пәйгамбәребезгә салават. Шуңа күрә, җәмәгать, күпме Аллаһ безгә мөмкинлек биргән булса, Аллаһның илчесен яратыйк, аңа салаватлар әйтик, аны өйрәник, аның сәхабәләрен өйрәник, аның гаиләсен өйрәник, ничек алар булдылар, ничек алар яшәделәр, ничек алар гыйбадәт кылдылар. Чөнки ул затларны күбрәк өйрәнгән саен, без күбрәк төзәләчәкбез, күбрәк Аллаһка якынаячакбыз һәм без хәерлерәк булачакбыз, иншаллаһ. Менә бүген сезгә ирештерәсе сүзләр шул иде. Әгәр инде хәерле хак сүзләр әйткән булсам, Аллаһтан, әгәр дә хәерсез сүзләр әйткән булсам, Раббым кичерсен, ул миннән һәм шайтаннан. Раббым Аллаһ, иншалла, һәрберебезгә дә файдалы, хәерле җыелулардан кылсын. Ва саллиллаһумма аля нәбиена Мухәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.